Халкыбыз традициялары һәр нәрсәдә саклана. Рухи мәдәнияттә, аш-суда, кул эшләрендә. Тукыма кисәкләреннән тегү тәҗрибәсе буыннан буынга күчеп килә. Магнитогорскидан милләттәшебез Әлфия Князева бу төр кул эше белән 20 елдан артык шөгыльләнә. Төшерү төркемебез әлеге сәләтле милләттәшебез янына барып, тукыма кисәкләреннән ясаган уникаль иҗат җимешләрен күреп кайтты. Язның беренче көне бу эш шулай атала. Монысын автор җәй, җәй дигән. Ә бу сандык төбендә яткан әби яулыгы. Әлфия ханым аны башта кисәкләргә кисергә уйлаган. Аннары төрле ялтыравыклар тагып диварга элеп куйган. Хәзер ул башка кул эшләре кебек бүлмәне матурлый. Хәер, Әлфия ханымның бөтен фатиры үз эшләре белән генә бизәлгән. Коридордагы бу панно да бик җентекле башкарылган. Анда чүпрәктән ясалган үрмәкүш үз ятмәләрендә чебенне эләктергән. Бу эштә без балык сурәтен күрдек. Ә чынында су янында ат һәм аның чалышы күрсәтелгән. Әмма эшнең асылы анда түгел, аның үтәлешендә. Әгәр якыннан карамасаң, бу эшләрнең тукыма кисәкләрне ясалганын аңламыйсың. Кухняда башка тема, натюрмортлар, төрле җимешләр. Хуҗабикә монда хәтта диванны да үз куллары белән үзгәртеп ясап, джинсы киемнәрнең кисәкләре белән тышлап куйган. Барысы да матур, зауыклы. Стремление к красоте у всех же есть. Раньше вообще ведь это не было красивых много вещей, а хотелось дом украсить, быт украсить. Тукыма кисәкләреннән тегү ул хәзер генә декоратив сәнгать төре. Әлфия Князева 2 дистә ел тегү белән шөгыльләнә. Башта ул балаларына, үзенә киемнәр теккән. Моның өчен ул махсус укымаган. Әнидән өйрәндем ди ханым. Шаһида Сибагатуллина кызында булган сәләтне күреп, аңа тегүче һөнәре буенча барырга киңәш итә. Әмма Әлфия мәдәниятте сайлый. Алабуга мәдәният агарту училищесының дирижер хор бүлегендә укый. Катлаулы тормыш шартлары аркасында Түбән Кама машина заводына эшкә керә. Анда ул талантлы рәссамнар белән уралаша. Мне всегда говорят, у тебя все получится, у тебя все получится. А, наверное, ключевое слово. Поддержка – это всегда то самое главное в жизни. Если тебе говорят, у тебя все получится, это как бы крылья вырастают, что ли это. Әлфия Князева нәкъ Түбән Камада бу шөгыле буенча беренче дәресләрне ала. Тәҗрибәле осталардан тегү серләренең төрле техника һәм схемаларын өйрәнә. Тукымаларны кичкенә кисәкләреннән хуҗалыкта файдалы әйберләр тегә башлый. Вот это и есть самая первая лоскутная сумка. Ей уже лет 17, наверное, точно. Вот у меня рука не поднимается, выбросить не могу. Бер кисемтә дә ташланмый. Әлфия ханым барсында файдага җибәрә. Мондай баулардан кәрҗин, кичкенә кумталар ясый. Аяк киеме тартмалары да шундый матур, шул ук вакытта кирәкле әйберләргә әверелә. Хатта пси өчен махсус эшләнгән йокы урыны да тукыма кисәге белән бизәлгән. Акрынлап Әлфия ханым интерьерлары бизи торган матур әйберләр тегә башлый. Алар арасында беренче эше Сөембикә манарасы. Аны Түбән Камада яшәгәндә башкара. Я люблю шить для детей. Вот детские, да. Именно почему-то детские. Когда я детям шью, я мысленно вкладываю какую-то радость. Почему-то я от этой работы получаю вот такой вот. И сама отдаю тоже. Я люблю, чтобы работы мои не где-то вот на задворках валялись, где-то вот, а именно чтобы ими пользовались. Күргәзмәләрдә еш катнаша ул. Шәһәрдә шәхси күргәзмәсен дә оештырдылар. Магнитогорскиның тыл фронтка монументын ясап, бу эше белән ул Краснодарда узган шәһәр һәм төбәк символы күргәзмәсендә беренче урынны алып кайтты. Ашыклануынча, кечкенәдән билгеләнгән сәләте белән шөгыльләнеп, Әлфия ханым үз осталыгын да арттыра, бөтен дөньяда дуслар да таба. Бәйрәмнәрдә алардан килгән тукыма кисәкләрне ясалган котлау открыткалары үзе бер сәнгать төре. Шулай да Әлфия ханым үзендәге сәләтләрне каян икәнлеген яхшы белә һәм аның белән бәйле булган бар нәрсәне хөрмәтли, кадерләп саклый. Это мама мне к моему рождению вышила вот подушку. Подушки уже нет. Представляете, сколько лет этой работе? 65 лет этой работе. Ял көннәре, выходной көннәрдә шулай иттереп инде Зәзинә тигә шулай иттереп өйрәнде. Мен акырып та кызым да өйрәнде шулай иттереп инде менә. Нәселдән килгән сәләт нинди юнәлештә булса да һичшиксез дәвам итә. Хәзер 3 яшьлек оныгы әле җентекләп рәсем ясый, әле дәвабисенең тегү машинасы артына утыра. Бәлки бу традициянең дәвам итүедер. Нравится вот так вот стегать. Вот просто берешь, а оно само собой. Даже вот просто сижу, рисую. Кстати, вот мне на бумаге вот это нарисовать сложнее, чем здесь на ткани.
Гөлдәр Хафизова, татарлар, Магнитогорск.